Бик яратам. Минем өчен ул җиңү юлы да. Җиңү юлы, безнең заманда җиңү юлы ул. Әмма мин аның бер хәрефен дә калдырмыйча укып барам. Иң беренчеләрдән булып языла торгансыз. Иң беренчеләрдән булып язылам. Берәр көн килмәсә, ни инде? Күңелсез. Күңелсез. Күңелсез булып китә. Сез үзегез кайда эшләдегез? Мин үзем Подстанция, минем эшләгән җирләр күп, подстанциядә эшләдем. Агым тегермәнендә эшләдем. 12 ел әйме. Агым тегермәне бар иде безнең. Аннары комбайнда эшләдем. Җәй көне тегермән тартмый бит. Кыш көне тегермән тартып, җәй көне. Бөтен эшне дә беләсез инде. Бөтен эшне, универсал. Әйе. Универсал. Менә бу бөтен әйберләрне үзем төзедем дисәң дә була. Сезгә ничә яшь хәзер? Миңа 69 яшь. Субханалла. Әйе, 69 яшь. Зөфәр абый, менә 2024 ел Гайме газетага язылучылар арасында призлар уйнаттык. Бер бәхет иясе сез булдыгыз. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт. Өйдә кулланырга Бигрәк тә Гөлсинә апа кулланыр инде. Иң әйбәт бүләк. Әйе, күлмәкләрне үтүкләп, чалбарларны үтүкләп. Парлашып, магазинга да чыгарсыз, концертларга да барырсыз. Обязательно. Озак еллар хезмәт итсен сезгә бу кер үтүкләү җайланмасы. Безнең газетадан аерылмаганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә бергә булырга язсын. Амин, амин, амин.